Хәерле сәгатьтә, кадерле дуслар. Сез безнең белән Җомга очрашуларында. Җомга очрашулары проектының премьерасында безнең беренче кунагыбыз Уфа Нур татар дәүләт театрының директоры, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Габидуллин Фирзәт Фәрит-улы. Исәнмесез, Фирзәт Фәрит-улы? Исәнмесез, хәерле көннәр, саумысыз. Сез безнең проектыбызның беренче кунагы. Һәм мин үзем уйлап куйдым, сез бездә кунакта микән, әллә без сездә кунакта микән? Чөнки безнең проектыбызның төп максаты театрның үзе кебек үк кеше күңеленә сәяхәт. Барыбыз да беләбез, кеше күңеле аерым бер галәм бит инде. Һәм менә бүген без сезнең күңел сәхифәләренә сәяхәткә юл тотарга җыендык. Рәхим итегез, рәхим итегез. Хәерле сәгатьтә башладык, Фирзәт Фәритович. Башладык. Фирзәт Фәрит-улы, әйтегез әле. Сез бәхетлеме? Беләсезме, Гөлнар? Мин үземне бәхетле кеше дип саныйм. Ни өчен аңлатып бирәм, ни өчен мин бәхетлемен дим. Чөнки минем яраткан эшем бар. Үземнең яраткан гаиләм бар, үземнең балаларым бар. Яраткан республикамда яшим һәм хезмәт итәм үзебезнең мәдәниятебезгә. Шуңа күрә әнием исән, туганнарым исән, дусларым белән аралашып торам. Гомумән һәр яңа туган көнгә шатланып, Худайга рәхмәтләр укып уянам. Шуңа күрә үземне нык бәхетле кеше дип саныйм. Бәхетнең бер өлеше булып, әлбәттә, уңыш та торадыр. Шулай бит? Әлбәттә. Уңыш булмаса, ул инде бер төрле кыйынлыклар килеп чыкса, инде күңелеңне ничектер кыя да, оннан соң кул күтәрелми башлый, уйламый башлыйсың. Шуңа күрә һәрбер кешегә уңыш булса, ул уңышлы көн үтсә, уңышлы эшләрең булса, ул үзе зур бәхет. Шуңа күрә уңыш иң мөһиме дип уйлыйм мин үземчә. Әлбәттә, менә уңыш язмыш тарафыннан биреләме, әллә инде һәр бер кеше моңа үзенең көчен, үзенең хезмәтен салып яулап ала микән? Ничек уйлыйсыз? Мин уйлыйм, уңыш бирелә ул кешегә шул вакытта үзе тырышлыгы белән тырышып эшләсә, куйган эшләренә, максатларына ирешсә, теге уйлаган планнары тормышка ашса, шушы инде ул уңыш дип уйлыйм мин аны. Әлбәттә, гел ул булмаска да мөмкин, көндә дә булмаска мөмкин. Әмма ләкин һәрбер көннең, һәрбер атнаның дип әйтергә кирәк, һәрбер айның үзенең матурлыклары бар. Шуңа күрә уңышсыз булган көннәр дә була, уңышлы булган көннәр дә бар. Ул баланс булырга тиеш. Шуңа күрә гел уңышлы булса да ул бит дөрес булмый дип уйлыйм минемчә. Шуңа күрә ул төрлечә булырга мөмкин. Театр бит инде ул үзенә күрә бер зур дәүләтнең кечкенә моделе. Шулай. Менә шушы театрны кечкенә дәүләт белән идара итүдә иң авыры нәрсә сезнең өчен? Бик катмарлы сорау. Бик катмарлы сорау. Элек бит инде менә барыбызга да мәгълүм ки, Наполеон дигән ни булган бит инде, Наполеон Бонапарт. Ул бит инде бик көчле полководец, ул бит инде легендар полководец, бөтен галәмгә билгеле полководец дип әйтергә кирәк. Бөтен дөньяны яулап алган заманында, хәтта Мәскәү ягына да килгән Наполеон бит инде ул. Вот шушы бик кешенең сүзе бар, аны бөтен кеше дә беләдер инде. Я буду лучше управлять войском, чем труппой театр дигән. Аның сүзендә дә дөрестлек бардыр бәлки. Чөнки мин нәрсә әйтер идем? Театр үзенә күрә ул театрдагы артист һәм гомумән театрдагы эшләгән кеше, алар һәрберсе алар бала акыллы дип, бала холыклы дип әйтергә кирәк. Һәрберсенә артист бигрәк тә штучный товар бит инде ул. Һәрберсенә аерым игътибар кирәк, аерым сүзләр кирәк. Әмма ләкин менә шушында шушы балансын тапсаң, мин уйлавымча уртак тел табып була. Чөнки без барыбыз да кешеләр. Иң мөһиме кеше булып калырга кирәк. Һәрбер кеше белән уртак тел табып була. Бигрәк артистлар белән дә. Әлбәттә шулай. Менә сез үзегез дә бит инде актер һөнәрен алган, артист булып эшләгән шәхес. Һәм шуның өчен теге Былай дип әйтер идем мин, артистлыктан директорлыкка килгән җитәкче идеаль җитәкчедер театр өчен. Чөнки ул артист һөнәренең, театр төзелешенең бөтен нечкәлекләренә кадәр төбеннән үк белә. Соң әлбәттә. Ярдәм дә итәдер сезнең эшегез. Әлбәттә ярдәм итә. Чөнки мин үземә килгәндә мин инде студент
вакытында институтта укып йөргән вакытта ук беренче курстан үзем монтировщикта булып эшләгән кеше Башкорт академия драма театрында, Гафури театрында, массовкаларда да катнашкан кеше, мин помощник режиссер ярдәмчесе булып эшләгән кеше. Шуңа күрә анан Туймазы театрына килгәч инде бөтен эшендә эшләп барган кеше мин. Бөтен баскычны үттем, ул гримерында үттем, сәхнә машинистында үттем, хәтта театрның машиналарын да йөреттем, төрле эшләр эшләдем. Шуңа күрә мин әйтер идем үземне театрны төптән беләм дип. Театрны төптән белгән җитәкчегә нык ярдәм итә менә бу җитәкче, гомумән театр җитәкче булуы. Чөнки барсын да аңлыйсың. Театрда ул шундый урысча специфический учреждение бит безгә әйтергә кирәк. Бөтен әйбер, бөтен цехлар менә спектакльнең ничек чыкканын, теге уку процессыннан башлап һәм инде тамашачыга апарып җиткергән өчен анда ничәмә генә баскычлар, ничәмә генә таулар, ничә генә ниләр дип әйтергә кирәк. Борылышлар, аларны каршылыклар да була. Әлбәттә генә бит инде теге уңаяк кына булып бармый. Төрле чаклар була. Спектакльне чыгарган вакытында азак кымбәләрендә ниндидер борылышлар килеп чыга. Әмма ләкин шуны бергәләп, коллектив белән бергәләшеп, аңлашып үткәндә генә спектакль уңышлы була һәм тамашачыга спектакльне чыгарсаң, шунда инде ул күңелле дә, ул шатлыклы да. Иң зур җимешебез шул бит инде. Иң татлы. Шуның өчен барыбыз да эшлибез. Шуның өчен. Тамашачы өчен. Әлбәттә. Фирзәт Фәритович, менә сез озак еллар Туймазы театрын җитәкләдегез һәм менә шул дәврдә аның алга китеше өчен, аны үстерүдә зур көч, зур хезмәт салдыгыз. Барыбыз да беләбез. Театр коллективы кайларда гына гастрольләрдә булмады. Нинди генә спектакльләр белән, нинди генә проектлар белән танылу алмады. Административ өлкәдә булсын, ул яисә иҗади коллективта булсын, көчле, талантлы команда туплап, сез менә шушы коллективны бүгенге көндә бөтен республика театрлары арасында лаеклы дәрәҗәгә күтәрдегез. Һәм бүген әлбәттә, бәлки сөйләп китергә теләгегез бардыр андагы. Чынлап та Туймазы театрда эшләгән дәврдә бик күп көч салынды театрга. Аны сөйли башласаң көндә җитми, төндә җитми дип әйтергә кирәк. Мин Туймазы театрында озак эшләдем. Үземчә әйтер идем, уңышлы эш булды. Бүгенге көндә театрның үзенең йөзе, үзенең бите бар. Һәм аның инде бүгенге көндә менә дигән җитәкчесе дә бар. Ул менә минем коллегам бит Руслан Рәфисулы Вахитов театрны җитәкли һәм алып бара. Минемчә театрда һәрбер кеше, театрда һәрбер хезмәткәр Туймазы театрында һәрберсе үз урынын һәм үз эшен белә. Нәрсә дип әйтәсем килә инде коллегаларыма Туймазы театрына алда көндә иҗади уңышлар, шушы булган әйберне югалтмыйча, түкмичә, чәчмичә, алгына барсалар, бөтен әйбер дә булачак. Шулай. Сез бүген Нур театрында. Әйе. Менә шушы фразаны тәмамлап, ниләр әйтер идегез? Мин Нур театрына килдем. Мин Нур театрына килдем. Инде элегриттән шуны килгәннән беле шуны әйтәм, мин Нур театрына эшләргә килдем. Эшләргә килдем дигән сүздә ул зур мәгънә ята. Аны әгәр уйлап карасаң, чынлап та зур мәгънә ята. Нур театры, үзебезнең Уфа Нур татар дәүләт театры бит инде хәзер бит инде менә быел 29нчы иҗат мизгелен ачты. Алла бирсә, 2нче елга зур өметләр белән 30нчы иҗат мизгеленә аяк басып киләбез. Әйтер идем, бик матур, бик әйбәт, теге профессиональ дәрәҗәдә тупланган коллектив бар. Артистларыбыз, Аллага шөкер, бүгенге көндә йөзек кашлар артистларыбыз да бар. Һәм инде театр хезмәткәрләре дә барсы да үз урынында. Шуңа күрә Нур театрына эшләргә килдем дигән сүз бу шушы булган, бөтен булган Нур театрының эшләрен дәвам итеп, әлбәттә яхшы якка, салынган традицияларны калдырып, амаларны зурайтып, һәм инде тагын да яңа булган юнәлешләр, яңа булган спектакльләр, баскычларны, үрләргә менеп, һәм инде гастроль географиясында зурайтып, яңа матур зур театраль форумнарда катнашып, театрыбызны әлбәттә республика һәм
күрше өлкәләрдә түгел, бөтен Россия уровенена, Россия дәрәҗәсенә һәм инде чит ил дәрәҗәсенә чыгарырга дигән ниятләрдә, планнарда яшәп Алла бирсә. Амин, иншалла. Амин, шулай булсын. Бик матур өметләр, бик матур хыяллар, планнар тормышка ашырырга насыйп булсын. Амин. Әмма ләкин менә шушы сорауны бирмичә мөмкин түгел. Сез бик авыр, сынаулы чорда килдегез театрга. Әмма менә әйтеп киттек бит инде, мин беләм, сез авырлыклар алдында, сынаулар алдында югалып кала торган, бирешә торган шәхес түгелсез. Нинди генә сорау турса да, нинди генә чорда да, нинди генә вакытта да сез һәрбер сорауны бик җиңел генә шишәсез, бик җиңел хәл итәсез. Бу сезгә ничек шулай бирелә? Сәләтме, әллә тәҗрибәме? Чынлап та килгәннән бирле, Уфага килгәннән бирле үзем инде 100 тапкыр кабатлаганмындыр. Фирзәт, бик авыр мәлдә килдең дип. Чынлап та бу безнең республикага түгел, бөтен дөньяга төшкән бәла. Инде Алла бирсә битсен дип уйлыйсың бит инде көндә, иртән торган сайын шуны уйлыйсың. Чөнки нык теге әйтергә кирәк, камашаулый эштә, нык камашаулый. Әмма ләкин шуны әйтергә кирәк, нинди генә кризис булса да, нинди генә шушы пандемиялар булса да, театр ул яшәгән, театр ул яши һәм театр яшәячәк. Әлбәттә, авырлыклар булмыйча тормый, ул кызык булмый авырлыклар. Авырлыкларны җиңеп чыгар өчен без бар. Әйтергә кирәк, зур иҗади коллектив бар һәм аның үзебезнең ярдәмчеләребез бар. Республикабыз бар. Шуңа күрә ничек кенә булса да республикабызда, хөкүмәтебездә ярдәм итә. Бу нидә? Тамашачыбыз ярдәм итә. Әлбәттә, тамашачыга авыр. Тамашачы бит инде бик нык сагынды театрны. Ничек кенә булса да форсаттан файдаланып шуны әйтәсем килә. Хөрмәтле дуслар, әгәр дә безнең спектакльләребез алмашынса, әгәр дә спектакльләребез теге булмаган көннәрдә булыр, бәлки шуңа күрә алдан гафу үтенеп куябыз. Нишлисең, шундый замана, шундый чор. Шуңа күрә безне дөрес аңлагыз. Инде без сезнең алдыгызга чыгарга көндә әзербез, тырышабыз һәм инде өметләнеп көтәбез шушы бәлаләрнең, афатларның бетүләрен. Авырлыклар битер, җиңербез дип уйлыйбыз. Пандемиялар киләләрдә китә, театр яшәячәк. Инде тырышырбыз кулдан килгәнчә бөтен булган проблемаларны, бөтен булган авырлыкларны чишергә. Әлбәттә инде җиңер итеп чишергә безгә Ходай Тәгалә кушкан. Без булмаса кимсең дип әйтергә кирәк. Безнең вазифабыз, миссиябыз шул. Безнең бөтен миссиябыз тамашачы өчен хезмәт итәргә. Шуңа күрә дөрес әйтеп аңласыннар иде, рәхим итеп. Сез минем алдагы сорауыма җавап та биреп куйдыгыз, Фирзәт Фәритович. Мин сорасым килгән иде, менә инде ничә еллар, ничә буатлар дип әйтергә мөмкин. Бер буаттан артык, инде бер гасырдан артык бу сүз бара бит, театр бетәчәк, телевидение, интернеттан алыштырачак. Сез җавап бирдегез. Театр булды, булачак һәм калачак. Минем менә бу сорау ул элек-электән килгән сорау, каяна барсаң да, Мәскәүдә булсаң да, чит илдә булсаң да, андый журналистлар андый сорауны сорыйлар. Бүгенге сынаулар алдында бигрәк тә. Бүген актуаль бу сорау. Шуны әйтер идем. Сез беләсезме? Күп ишетелде ул. Менә театр бетәчәк, ул үзеннән үзе чыгып китәчәк. Театр бетмәячәк беркайчан да. Чөнки тамашачы белән артистларның менә сәхнәдә теге тере сөйләшүе, тере спектакль каравы үзе бер гомер бит ул. Аны менә әлбәттә кайбер кеше шулай уйлыйдыр да. Ничә мин анда йөрим инде? Әлбәттә менә шушындай вакытта, авыр вакытта диванга ятам да, телевизорны карыйм да, миңа шул җитә. Әмма ләкин ул дөрес түгел. Әгәр дә кеше бер тапкыр театрга килеп спектакльне караса, теге театрга килер алдыннан бер төрле фикер йөртеп, театрда спектакльне карап, театрдан чыгып киткән вакытта икенче төрле фикер туса икән, аны катарсис дибез бит инде бит. Шушы әйберне тойса кеше, шушы катарсисны, ул гомумән театрга билгеләшә. Ул ихтыяҗ аңарда калачак. Ул без үзебезнең теге театрлар арасында теге театраль хичир дип әйтәбез аны. Әгәр дә бер төрле театрга кеше үзен җәлеп итсә, ул театрдан чыга алмаячак. Һәм шулай булсын иде, һәм шулай булачак Алла бирсә. Шуның өчен театр профессиональ дәрәҗәдә нинди генә пандемиялар булса, нинди генә авырлыклар булса да, театр үзенең профессиональ дәрәҗәсен төшерергә тиеш түгел. Менә шушы сез әйттегез бит инде, яңалыклар булып тора һәр вакыт дип. Милли театр турында, менә үзебезнең татар театры турында менә сөйләшеп китәсем килә. Татар театрының менә бүгенге көн сәясәтендә, бүгенге көн күзлегендә урыны ничек алга таба дәвам итәр икән? Милли традициялар сакланып калу
уңайлырак, кулайрак булыр микән? Әллә исә ниндидер новаторлык юлына басып, ниндидер бер яңа формацияга килү җайлырак, әйбәтрәк булыр микән ул? Ничек уйлыйсыз? Сез беләсезме, Гөлнур, яңа формациягә ничек кенә без теликме, теләмикме, һаман бары килеп барабыз. Шул ук әйтергә кирәк, менә шушы опять нигә әйләнеп кайтсак, пандемияга әйләнеп кайтсак, менә бу онлайн форматлар бит инде, YouTube каналлары. Ничек телибезме, без теләмибезме, без тамашачы белән театр менә яскын ябылып торды бит инде. Бүтән булган театрлар, филармониялар ничек кенә булса да бөтенләй онлайн форматта күчеп беттек дип әйтсәк була бит яскыннарын. Әлегә көндә бит әле без ничек кенә булса да 30%лык тутыру зал белән барыбер эшләп киләбез. Минемчә, мин шундый кеше. Мин уйлыйм булай, театр ул бигрәк тә милли театр, ул традицион рәвештә калырга тиеш. Булырга тиештер, әлбәттә, кайдыр булырга тиеш яңа төрле спектакльләр, яңа төрле алымнар, яңа төрле режиссерларның яңа лабораториялар дип әйтергә кирәк, яңа уеннар, экспериментлар булырга тиеш. Һәрбер әйбернең үз урыны бар. Әмма милли театрның төп миссиясе, мин әйтер идем, миллилектә булырга тиеш. Ничек кенә булса да милли театр классикада булырга тиеш. Милли театрда классика тәшкил итсә, ул менә күбрәк классика тәшкил итсә, халык бит инде барыбер дә үзебезнең галиябануларны, туган телебездә, үзебезнең туган телебездә, туган моңнарыбызны, үзебезнең гәршәлләребезне, үзебезнең айтылган төндәләребезне, менә шушында спектакльләр, шушы драматургиягә халык барыбер ярата. Чөнки алар классика. Алар классика. Һәм ул классика ничек итеп, нинди рәвештә китереп бирәсең бит тамашачыга. Мин уйлыйм, традицион рәвештә бирергә тиешбез без аны. Шул вакытта театр үзенең төсен, үзенең йөзен югалтмый. Һәрбер эксперименталь әйбергә, эксперименталь спектакльләр әлбәттә алар бар. Әйткәндәй, безнең театрда заллар бар. Заллар бар. Кеше залда бар, бигрәк тә 50 урынлык залда бар. Чөнки яңа форматтагы спектакльне караучылар күпләр алар. Карасыннар, алар өчен дә эшләячәкбез. Әмма төп миссия безнең миллилектә. Мин аны әйттем, һәм кабатлыйсы килми. Амин, шулай булсын. Менә театрның нигезе булып гомер-гомергә драматургия торды. Әйтеп киттегез, авторларны, әсәрләрне, бу инде безнең канга сеңгән милли кодыбыз дип әйтергә мөмкин бу әсәрләрне. Миңа калса, бүгенге көндә театрда күбрәк режиссер театры чәчәк ата. Бу чынлап шулаймы? Сез ничек уйлыйсыз? Нәрсә белән бәйле, әгәр дә алай булса, алай булмаса? Сез беләсезме? Режиссер дигән сүздә бит ул бик күп мәгънә ята. Менә шундый әйтем бар безнең халыкта. Әгәр дә спектакль алама булса, спектакль алама исә, режиссер гаеп. Әгәр дә спектакль бик шәп булса, артистлар шәп. Менә анда ниндидер бер баланс табып булмый дип әйтергә кирәк. Ул режиссерның режиссерлыгыннан да торадыр инде. Күп режиссерлар бар бүгенге көндә бит инде, һәм элекке вакытларында бит инде үзебезнең татар башкорт театр дөньясыннан бит инде Россия кимәлендә һәм бөтен дөнья кимәлендә алган вакытта режиссер ничек кенә булса да, шундый әйтергә кирәк, шундый театрда бөтен күп нәрсә спектакльнең һәм драматургияның уңышлыгы 90% дип әйтергә кирәк. Мин әйтер идем, 90% режиссердан тора. Режиссердан тора. Әнә артистлар, шундый анасын әлбәттә артистлар да бар. Ну бит теге спектакльне куйгач режиссер китә. Теге режиссер бит инде бала тудыра. Кала артистларга спектакль. Ничек режиссер нинди юнәлештә аларны кертеп җибәргән материалга, драматургиягә, шушы спектакльгә, шулай ни бара бит инде бу спектакльдә. Әлбәттә, менә мин искә аласым килә режиссерлар бит инде безнең республикабызның Рифкат Срафилов бит инде. Татарстан алганда Марсель Абыселимҗанов. Мен бүген көндә бит бик уңышлы дип әйтергә кирәк. Уңышлы түгел, уже бик теге бөек режиссерлар дип әйтергә кирәк. Фәрит Бикчәнтәев. Һәм башкалар, һәм менә Аллага шөкер бүген театрыбызда үзебезнең баш режиссерыбыз Азат Надир улы Җиһаншин. Нәрсә дип әйтим, бик талантлы режиссер.
бик талантлы режиссер, юкка гына чакырмадым мин аны Нур театрына безгә. Аның белән без Туймазы да театрында бик күп эшләп алдык. Һәм инде ул бик актер буларак, ул үзе менә әйтергә кирәк, ул да актер кеше. Актерлыктан ул актер белән башлап, ул бит Мәскәүдә дә укып чыкты бит инде менә теге югары образование дип әйтергә кирәк. Образование түгелендә ул инде режиссер булган, ул язылырга тиеш, маңгаеңа язылырга тиеш бит инде режиссер булырга тиеш. Дөньяга бик уңышлы спектакльләр. Һәм инде менә бүген көндә бик уңышлы эшләп әтә. Зат Надир, шуңа күрә уңышларына телим. Театрга режиссер кирәк. Режиссерсыз театр түгел. Шуны әйтәм. Иҗади лидер. Иҗади лидер, шунда художественный җитәкче дип әйтергә кирәк режиссерны. Шулай. Белүемчә, сез бүгенге көндә драматургия белән дә бик кызыксынасыз. Театрга килгән һәрбер әсәрне укып барасыз, үзегез шәхси. Бу күп директорлар эшли торган эш түгел, дөресен генә әйткәндә. Бүгенге драматургия турында менә фикерләрегез ничек? Бармы драматург сезнең күңелегезне җылыткан ниндидер менә исемнәр, кешеләр, шәхесләр, драматурглар бармы гомумән? Кызганычка каршы ниндидер сәбәпләр бар микән моңарга әйтә алмыймын. Беләсезме, кызганычка каршы драматургия республикада сөнеп бара. Ничек кенә булса да сөнеп бара. Бар драматургларыбыз, Аллага шөкер, Найлас Хаҗгаетбаев бар бит инде. Менә яңарак кына куйдык Мөдәррис абый Багаевның менә Белмәр шәһәрдә дигән язалар. Әмма ләкин мәсәләр җитешми. Бәлки татар телле авторлар юк. Юк дип әйтергә кирәк. Без бит тәрҗемә итәбез бит инде ничек кенә булса, урысны тәрҗемә итәбез, башкачадан да татарчага тәрҗемә итәбез. Бурлагында бит башка татарның бит аермасы бик әз, әмма ләкин безгә тәрҗемә итәргә туры килә. Шуны әйтәсе килә. Күбрәк яшьләр язсыннар иде. Язсыннар. Минемчә ул беләсезме нәрсә? Драматург ул ничек кенә булса да барыбер театрда турырга тиеш. Драматурглар театрга китереп менә бирмәсеннәр иде әсәрләрен. Менә бар шундый драматурглар, мин аны Нурдан гына әйтмим, Туймазы театрында эшләгән дәвердә шундый хәлләр. Язалар да китереп менә бирәләр. Менә куйыгыз. Менә шушы мин яздым, сез куярга тиешсез. Укып карасаң ул пьесаны язган. Анда бит эшләргә кирәк, анда көне-төн эшләргә кирәк. Шуны әйтәсем килә драматургларга, пьесаларын китереп, бергәләп укып артистлар белән, бергәләп тәнкыйтьләп, бергәләп ниндидер җитмәгән якларын уйлашып, барыбыз да теребез, барыбыз да ярдәм кулы сузырга әзербез. Бергәләп эшләсәк, ниндидер бер матур әсәр турыга гына тора бит. Чөнки нәрсәдә шу ярдәм кулын сузырга кирәк бер-беребезгә. Театрда монда күп көч салырга тиеш. Без бергә эшләргә тиешбез. Шулай эшләгәндә вакытта гына матур әсәрләр, матур галиябанулар, матур рәйсәләр, матур прометейлар турыга тора республикада Алла белсә. Шулай булса, шунда тандемда эшләсәк, шулай булыр дип иманым камил шуңа. Мин бик шатланып утырам әле сезнең менә бу сүзләрегезгә, Фирзәт Фәрит улы, чөнки безнең әлегә кадәр эшләп килде Нур театрында яшь татар телендә язучы яшь драматурглар лабораториясы. Һәм әлеге вакытта әле әзрәк сүнеп тора. Бу лабораторияны инде күбрәк режиссер алып бара, режиссер җитәкли. Бәлки киләчәктә без дәвам итәрбез бу эшебезне. Әлбәттә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Чөнки үзебезнең театрыбызда драматург ничек кенә булса да театр тудыра. Драматург театр. Туфанны тудырды Валескар Камал театры. Мустай Кәримне тудырды. Мустай Кәрим әлбәттә тудырды дип әйтү бик зур ни әйтем. Әмма ләкин Ангаматна байлар, Ибраһим Абдуллиннар, бар театр, барыбер. Театр куйса, тиешле дәрәҗәдә куйса, шушы әйтергә кирәк әсәрләрне. Ул инде халыкка да билгеле була, халык та карый, һәм инде телдә дә була ул. Шуңа күрә бу дәвам итәбез, Алла бирсә, мотлак дәвам итәбез бу әйберне. Шушы көннәрдә башларыбыз дип, бергәләп баш режиссер белән дә, һәм инде сезнең белән бергәләп бу эшне дәвам итәрбез дип өметтә калам. Фирзәт Фәритович, менә сез соңгы елларда, 2-3 елда караган спектакльләр арасында сезне тетрәндергән берәр әсәр булдымы? Яисә күңелегездә тирән тәэсир калдырган? Беләсезме, нык тетрәндергән әйберләргә килгәндә соңгы елларда Санкт-Петербург шәһәрендә булдым, театр музыкаль комедия дип әйтергә кирәк. Бер спектакль карадым, ул кирәк оперетта карадым. Гомумән теге
бик йөри алмагач та тегендә монда командировкада булырга туры килде. Карадым, бер спектакль мине тетрәндерде. Шушы спектакль инде шушы спектакльнең тарихында әзрәк кызганча каршы әйтә алмыйм хәзер исемен, чөнки ул 1-2 ел элек булды. Карадым, золотай алтын битлектеләр бит, золотай маскага номинация алган спектакль. Бик көчле тәэсир итте бу спектакль миңа. Шуңа күрә андый спектакльләр булырга тиеш, андый спектакльләрне бездә куярга тиешбез. Безнең шуны карап, менә хәзер бүгенге көндә шуны уйлыйм, безнең бүтән мөмкинлекләребездә бар. Шуңа күрә шундый матур тетрәндергеч спектакльләр булырга тиеш. Инде менә республикабызда караган спектакльләребезнең берсе дип әйтергә кирәк, ул менә Айрата Пашахманов куйган Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләренә шәдегән спектакльләр карагач мин бик тетрәндерде, бик әйтергә кирәк. Беренчедән драматургия, инсценировка дип әйтергә кирәк көчле. Һәм инде режиссура һәм инде актерларның шушы дәврен, шушы спектакльнең матур иттереп һәм инде аңлашырлык иттереп теге бирүләре, уйнаулары нык тетрәндерде мине. Азакы ел, менә быел азакы караган спектаклем республикабызның Милли яшьләр театрында булды. Ул Шыңгыз Айтмайтовның Тополек мой в красной косынке дигән нәрсә дип шушы спектакль бик матур, зур ниләр калдырды. Шуңа күрә һәрбер театрның үзенең матур спектакльләре бар. Нур театрының бүтән спектакльләрен карап бетмәдем әле. Ләкин андый спектакльләр безнең театрда да ул мине түгел, бүтән булган тамашачыны, бүтән булган инде профессиональ тамашачыларында дип әйтергә кирәк. Ул критиклар ниләр дигәндәй, аларга тәэсир итер безнең спектакльләр була бирсә. Шундый өметтә калам. Сез спектакльне караганда кайда тамашачы буларак карыйсызмы, әллә инде профессиональ күзлектәнме? Беләсезме? Тырышам карарга профессиональ күзлектән. Беренче шулай башлыйм. Ничек менә бу теге ягын карыйм, бу ягын. Әгәр спектакль бик матур булса, теге спектакль күңелгә ятса, мин онытам үземнең театрда эшләгәнемне, онытам үзем директор булганымны, һәм шул тиклем шушы спектакльгә кереп китәм дә, рәхәтләнеп, дөньяны унытып спектакль карыйм. Димәк, чынлап сәнгать әсәре була. Әсәре булса, менә Нур театрында бер-ике спектакльләр шулай булды бүгенге көндә. Бик куанычлы хәл. Тәнкыйть дигән төшенчәгә мин сезнең фикерегезне беләсем килә. Тәнкыйть тормышта, эштә, театрда булырга тиешме ул, ни формада? Әлбәттә. Тәнкыйть ул, беләсезме? Әгәр дә менә театр спектакль чыгарды, халык тамашачыга бик нык ошады бу спектакль, дәррәү алкышлар булды бит инде, бик ни китте, тамашачы бик ошатып китте бит инде спектакльне, һәм икенче көндә киләчәк инде бу спектакльгә. Бер кашанда театр үзенең эше белән, театр, актер, режиссер, директор дип әйтергә кирәк, үзенең эше белән канәгать булырга тиеш түгел, минемчә. Тәнкыйть булырга тиеш. Нинди генә дөрес тәнкыйть беренчедән дә, нинди генә идеаль формалашкан спектакль булган вакытта да аның булмый шундай әйбере, теге ничек кенә безгә кыек ягын үзең табарга тиеш. Дөрес әйтегез, ички ягыннан. Ул нәрсәдер ошарга тиеш, менә әзрәк кенә кемсетергә тиеш. Шуңа күрә мин уйлыйм, тәнкыйть булырга тиеш. Но тәнкыйть булырга тиеш, теге урыс әйтмешләй, критика не ради критики, конструктивный критика булырга тиеш. Шул вакытта син аның белән ризалашасың, ризалашмыйсың, үзең карыйсың. Әмма ләкин без профессиональ, бу безнең профессия, Без аны ничек кенә булса да тыңлап бетерергә тиешбез. Шуны аңларга тиешбез. Әгәр без аны кирәк дип санасак, без аны үзгәртергә тиешбез. Кирәк дип санамасак, без аны шулай калдырырга тиешбез. Тәнкыйть булырга тиеш, шундай әйтергә кирәк. Дусларча, матур гына теге бер-берне кыерсытмыйча, чөнки күп ишеткәнем бар, тәнкыйтьне критика ради критики дигән ишеткәнем бар. Ул теге кешене бигрәк тә кемсетү дигән. Каратыс, чынлап та шулай. Ул дусларча булырга тиеш. Критика ул тәнкыйтьсез театр булмый гомумән. Ул булмаган, шулай булыр дип ышанасым килә. Тамашачы бүгенге көндә сәхнәдә нәрсә күрергә тели һәм театр бүген сәхнәдә нәрсә куя? Менә шушы ике арада уртаклык бармы, юкмы сезнеңчә? Менә тагын бер катмарлы сорауларның берсе, ләкин бик популяр сорау бүгенге көндә. Әйе, төрлечә без ишетәбез. Менә бу театр шул әйберне куя, бу театр комедия гына куя, бу театр менә мелодрама гына куя.
Минемчә, беләсезме, та әйләнеп кайтам, шушы профессиональ театр булгачтын, монда баланс булырга тиеш. Театр генә комедия артыннан барырга тиеш түгел. Театр генә мелодрама артыннан барырга тиеш. Театрда ниндидер баланс бар. Менә шул драмасы да үз урынында булсын, шул трагедиясе да үз урынында булсын, шул комедиясе да үз урынында булсын. Әмма ләкин алар тиешле дәрәҗәдә профессиональ кимәлдә булсын. Шул вакытны театрга тамашачы киләчәк. Театрны тамашачы яратып карыячак спектакльне. Шул вакытта театрга тамашачы чират торып билет алачак. Шушы вакытта гына. Театрны, радио театрны именно бүген шушыны куйра кирәк дип кенә, ул минемчә дөрес политика түгел. Шуңа күрә театрның үзенең репертуар политикасы булырга тиеш. Ул театрның ход советы, менә әдәбият бүлеге белән бергә, режиссерлар дип әйтергә кирәк. Һәм җитәкчеләр бергәләп утырып, урта круглый стол дип әйтергә кирәк. Шунда утырып, уйлашып, шундый бер выверенный бер булырга тиеш. Шуннан гына репертуар төзелеп, тамашачыны шулай җәлеп итәргә кирәк. Шулай. Менә тиздән шушы уңайдан әйтеп үтәсем килә. Сезнең Азат Җиһаншин белән бергә бер тандемда, бер командада куелган яңа спектакльнең премьерасы тамашачыга тәкъдим ителәчәк. Ул да булса Мансур Гыйләҗевнең, татар драматургы, Казанда яшәүче билгеле драматург Мансур Гыйләҗевнең "Көлмәгез, мин үләм" исемле спектакльнең премьерасы. 13, 14 һәм 20 ноябрьләрдә без аны тамашачыга уйнаячакбыз. Әйткәндәй, тамашачылар безнең премьерабызга рәхим итегез. 13, 14 һәм 20 ноябрьләрдә Мансур Гыйләҗевнең "Көлмәгез, мин үләм" спектакльнең премьерасы. Бу уңайдан минем сезгә соравым. Сез драматург белән танышсыз, пьеса белән танышсыз. Ни өчен? Ни өчен Мансур Гыйләҗев? Ни өчен "Көлмәгез, мин үләм"? Ни өчен Азат Җиһаншин? Беренчедән, Мансур абыйны күптәннән беләм. Аның белән таныш булмаган кеше юктыр инде. Бөтен Татарстанда, Башкортстанда белә бит инде. Икенчедән, пьесаны бит инде менә мин үзем актер кеше, иҗади кеше буларак бит инде беренче үзегез дә әйттегез, пьесаны мин укыйм. Менә бу пьесаны укыган вакытта миңа гомергә булмаган 1 ярты сәгать вакыт җитте. Шул тиклем пьесаны укыган вакытта мин шушы пьесаны укыган вакытта уже спектакльне сәхнәдә күрдем. Гашык булдым драматургиягә. Күрдем кемнәр уйнаганын һәм Аллага шөкер, минем белән ризалык белдереп, шулай иттереп театрыбызның баш режиссерыбыз Азат Надирович шундый распределение эшләгән. Мин шушы кешеләрне күргәнем, шушылай булачак дип. Шуңа күрә бу пьеса бик ошады. Әлбәттә, Мансур Гыйләҗев, әлбәттә "Көлмәгез, мин үләм" һәм әлбәттә Азат Җиһаншин дидем. Һәр театрда буыннар бәйләнеше үзелмәскә тиеш бит инде. Яшьләр һәр вакыт театрга килеп торырга тиеш. Гомумән сәхнә яшьлекне, матурлыкны ярата. Әлбәттә. Һәм сез җитәкче буларак менә театрның алдагы көндә менә яшьләр белән, яшь кадрлар белән тулыландыру ягында нинди планнар белән яшисез? Сез беләсезме, Аллага шөкер, бүгенге көндә театрыбызның труппасы, мин әйтмәсем, бик картайган дип, яшьләребездә бик күп. Менә сез әйтмешли, чынлап та сәхнә ул ничек кенә булса да яшьлекне ярата. Артист кеше ел сайын алга түгел бит инде, ничек кенә булса да яшебез зурайып килә, ничек кенә яшьләребез. Гафу итегез, тышкы кыяфәттән генә дә түгел, ул эчке тәҗрибә белән әлбәттә сәхнәдә күренеп тора. Сәхнәдә күренеп тора. Урта буынга да китеп баралар яшьләребез. Шуңа күрә менә Аллага шөкер, сөйләшүләребезне тамамладык. Быел сөйләштек инде Мәдәният министрлыгы тарафыннан да, һәм инде Уфа дәүләт сәнгать институты тарафыннан директоры белән дә сөйләшеп беттек. Инде безгә ризалык бирделәр. 21 елда, июнь айында без махсус Уфа Нур татар дәүләт театры өчен махсус курс җыячакбыз. Бүтән булган курс безнең өчен генә була. Курсның художество җитәкчесе итеп үзебезнең режиссерыбыз Азат Надировичны тәгаенлиләр. Шуңа күрә курс җыябыз Нур театры өчен. Инде тагы шуны әйтәсем килә. Кемнәр 11 классларны, 11 сыйныфларны тамамлыйлар, рәхим итегез.
2017 елга махсус Нур театры өчен сезне чакырып калабыз һәм театрда инде аларны театрыбызда укытып, театрга, спектакльләргә җәлеп итеп, беренче курстан башлап инде дипломга тиклеп укытып театрда һәм театрда калдырырга, театр шәтергә дигән өметләребез бар. Бик яхшы хәбәр. Әйткәндәй, Фирзәт Фәридович, бүгенге көндә актер профессиясының бүгенге көн күзлегендә үзенең кыйммәте ни дәрәҗәдә? Сез беләсезме, аның кыйммәте ничек дип ул элек-электән бит инде әйтергә кирәк, актерның профессиясының авыр профессия. Матди яктан да авыр дип әйтергә кирәк. Ул гастрольләр, ул спектакльләр, актер профессиясе бик кирәк профессия дип саныйм. Нык кирәк профессия. Чөнки без хезмәт итәбез үзебезнең халкыбызга. Үзебезнең телебезне югалтмаска без зур миссия алып барабыз. Һәм без дә булмаса кем? Телебез югалмасын, гырыф-гадәтләребез югалмасын, үзебезнең традицияларыбыз югалмасын дигән кебек. Һәм без шушы нитиклем шушы нидә юнәлештә без зур эш алып барабыз. Шуңа күрә нитиклем авыр булса да, но шул тиклем благородный дип әйтергә кирәк. Бик әйбәт һәм кирәк профессия. Иң матур, иң кирәкле профессияләрнең профессия бүгенгә артист, театр артисты. Тиз генә блиц интервью, Фирзәт Фәридович. Кешеләрдә нинди сыйфатларны хөрмәт итәсез? Кешеләрдә иң шундый сыйфат тугрылык. Тугрылык. Яратмыйм алдашчыл кешене яратмыйм. Яратмыйм теге ярамсыкланган кешене яратмыйм. У кеше нинди бар, шундый булырга тиеш. Ул үзенең фикерен туры бәреп әйтергә тиеш. Шул вакытта гына кешене белән аңлап, кеше белән дус булырга мөмкин. Соңгы вакытта укыган китабыгыз, яисә караган фильмыгыз? Телевизор караган вакытым юк, ләкин соңгы вакытта әлемнә 4нче тапкыр кирләй укып бетереп барам. Лев Николаевич Толстойның «Война и мирны» 4нче тапкыр укып бетереп барам. Сез беләсезме, шушы укыган сайын ниндидер, аны бит инде мәктәптә бирәләр бит, мәктәптә бит укысы килми, авыр, шул менә ул Наташа Ростовында аңламыйсың, Балконскийда аңламыйсың бит инде. Менә хәзер мин аларны аңлыйм. Чөнки 4нче тапкыр укып, менә ниндидер Толстойның һәм шушы дәвернең ниндидер бер үзем белмәгән һәм бәлки бүтән кеше белмәгән ниндидер якларын ачам. Кешедә менә булган именно шушы дәвердә булган теге сыйфатларын ачам. Чынлап та Толстой язган икән, дөньяның серләре классика бу. Чыннан да классика. Ничек язган, әлдә шулай. Ничек кенә теге вакыт булса да менә вакыт белән ул бер бәрабәр. Аваздаш. Шуңа күрә рәхәтләнеп укыйм Толстойны. Сезне бүгенге көндә иң борчыган нәрсә? Мине генә түгелдер инде, бүгенге көнгә иң борчыган нәрсә менә шушы булган пандемия дип әйтергә кирәк. Чынлап та бүтән борчыган әйберем шул. Инде Алла бирсә тизенә битеп, театрларыбыз, гомумән безнең генә театр түгел, бүтән булган театрлар, бүтән булган театрларына түгел, бүтән булган предприятиелар, учреждениелар инде шушы битеп, нормаль рәвештә эшләсәк иде Алла бирсә. Иң шатландырганы? Иң шатландырганы шушы туа булган спектакльләр, туачак премьераларыбыз. Иң шатландырган әйбер һәр көн тамашачы белән очрашуыбыз. Гаиләләребез, имен туганнарыбыз өчен булсын. Шул шатландырган әйберләр бүгенгә шул. Шулай. Сез язмышка ышанасызмы? Әллә инде һәр кем үзенең спектакльнең режиссеры булырга тиеш дигән фикердә торасызмы? Шундый әйтем бар ул. Һәр кем үзенең язмышын үзе яза дигән сүзләр бар ул. Кайбер чакны ышанып та китәсең язмышка, кайбер чакны. Әмма ләкин ничек кенә булса да без һәрберебез минемчә һәрберебез үзебезнең язмышны үзебез язабыз. Тырышып эшләгәндә генә баш белән, ой фикер белән эшләгән вакытта гына синең язмышың алга матур булып барачак. Тегеләй дә яшәп була. Тегеләй дә гомер үтә, болай да гомер үтә. Шушы эзгенә биргән гомерне, шушы Ходай Тәгалә биргән гомеребезне матур дип яшәсәк иде. Үзебезне җәмгыятькә, кешеләргә кирәкле итеп үзебезчә яшәп, кемгәдер үзебез менә ниндидер әйбәтлек эшләп, алмалыклар булай да күп дөньяда. Әйбәтлек кенә кирәк. Тырышлык кирәк, әйбәтлек кирәк, һәм ихтирамлык кирәк, игътибарлык кирәк.
Зур рәхмәт, Фирзәт Фәрит улы, сезнең белән сөйләшү бик рәхәт, бик канәгатьлек хисе тудырды. Һәм чынлап та тамашачыларга да әйтәсем килә, Фирзәт Фәрит улы язмышын үзе язучылардан. Тормышта дөрес максатлар куеп, шул максатка ирешә, омтыла белгән көчле шәхес. Рәхмәт. Сезгә дә зур рәхмәт. Һәм менә бүген Нур театрын яңа үрләргә алып чыгу юлында, ниндидер яңа уңышларга бару юлында, шушы миссиядә сезгә һәм барыбызга да зур уңышлар телибез. Рәхмәт, амин. Барыбызга да уңышлар. Сау булыгыз. Зур рәхмәт.